17 августта Зейге Татарстан Республикасы президенті Рүстем Минниханов эшлекле сәфәр кылды. Президент муниципаль район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәппәров затуында Зей шикәре агрофирмасы басуларынан узды һәм райондагы урып-җыю эшләре барышын карады. Республика башлыгы эшлекле сәфәрен Төзүчеләр урамы 2 һәм Октябрь урамы 1 йорты арасындагы безнең ишегалды проекты кысаларында сафка басып килүче ишегалдыннан башлады. 2020 елда программага 45 ишегалды кирде, шуның 39-ында эш бара. Президентка бу уңайдан эш барышын күрсәттеләр. Сейчас у нас вот есть организованные площадки. Безнең ишегалды проекты кысаларында эш халык фикерен исәпкә алып ясала. 5 елда районда 175 ишегалды ремонтланачак. Президент әлеге ишегалдын караганда халык белән аралашты. Тут стало уютненько, все жить. Прикольно. Тропинка. Качели прикольно. Да. И домик, кстати, офигенно. Да, и песок тоже. Да, можно какие-то для спортивных этих штук, типа баскет, ну что-то, и ворота какие-нибудь маленькие ставить. Да. Еще надо этот тренажер. Да. Рүстем Минниханов Зей шикәре агрофирмасының чыбыклы басуына килгәндә, урып-җыю эшләре бара иде. Ул биредә агросәнәгать комплексы җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары белән аралашты. Новый элеватор принял 85 тысяч тонн уже, значит, КПП 35 тысяч. Идет обмолот ячменя. Рүстем Минниханов терлекчелек, хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү мәсьәләләренә тукталды. Зей республиканың барлык программаларында диярлек катнаша, гомумән Зей күп юнәлештә үрнәк дип ассызыклады. Укучыларны мәктәпкә әзерләү, демография мәсьәләләренә дә кагылып узды ул. Школы будем открывать классическим. Классик стильдәге мәктәпләр ачабыз, видео элемтә аша уку укучылар һәм педагоглар өчен катлаулы ди президент. Рүстем Минниханов очрашуны йомгаклап, һәркемгә сәламәтлекләрен сакларга чакырды, зәйлеләргә хезмәтләре өчен рәхмәт сүзләре җиткерде. Бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә барыр. Аннан республика башлыгы район авыл хуҗалыгы күргәзмәсе белән танышты. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.